Тапшыруны алга таба атлатып, әлеге котлау сәламен Ирак Щелково шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Халикова Рузилә Мусовна да каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Илдар кызы Гөлфия, кияве Искәндәр, оныгы Тимур, улы Наил, килене Вика, оныклары Эмина һәм Амир, сеңлесе Нәсимә бала оныклары белән, энесе Рөстәм тормыш иптәше Флора бала оныклары белән, сеңлесе Гүзәлия тормыш иптәше Вилдан балалары белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. 1962 елның 9 май көнендә Бөек җиңү бәйрәменә тагын да матурлык истәп, Иске Кулатка районы Карамалы авылында Муса һәм Асия Айнуллиннар гаиләсендә беренче көтеп алынган балалары туа. Кызларына яратып Рузилә исеме кушалар. Әлеге исемнең тәрҗемәсе ышанычлы, иң әйбәте дигәнне аңлата. Җисеменә дә туры килгән ул. Тормышта ул сынатмыйча, бар яктан да ышанычлы да, иң әйбәте дә булып чыкты. Әти-әнисенең олы горурлыгы булган кызлары мәктәпне бары 5 билгеләренә генә тәмамлап, Сызрань шәһәренең педагогия училищесында белем ала. Нәк шунда, аңа язмыш сылтавы буенча гомерлек яры, ышанычлы ире Илдарны очратырга насыйп булган. Менә инде озак еллар алар бер-берсенә олы таяныч һәм терәк булып, күпләргә үрнәккә куярлык матур гомер кичерәләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә кызлары Гөлфия, уллары Наилне тәрбияләп үстерделәр. Ә бүгенге көндә Щелково шәһәрендә яшәп, оныклары Тимур, Эмина һәм Амирны үстерешергә ярдәм итәләр. Бар гомерен ул балалар тәрбияләүгә багышлады. Гомере буе белемле булырга ашкынып 3 тапкыр югары белем алды. Кайда гына хезмәт куймасын, аны бар хезмәттәшләре дә хөрмәтләп яраттылар. Гомумән, аның ярдәме аркылы ни кадәр кеше бу тормышта үз урынын тапканын санап та бетергесез. Дөньяның нинди генә вакытында да ул ярдәм кирәк булган кешеләрне кире какмады. Үз янәшәсенә алып урнаштырды. Туганнарын гына түгел, авылдашларына да күп ярдәм итте. Олы гаиләбезнең әгъзаларын Россиянең төрле почмакларына язмыш таратса да, кадерлебез барыбызны бергә җыйнап торучы, һәр вакыт күмәкләштерүче кешебез булып тора. Туган авылында аны дуслары юри генә президент дип атыйлар. Шуңа да бүген безнең яраткан президентыбыз, сөекле тормыш иптәшем, газиз әниебез, ягымлы әбекәебез, кадерле апабызга 60 яшь тула. Хатыным минем бик тырыш, эшчән, кулыннан килмәгән эше дә юк дияргә кирәк. Һәрбер эшне җиренә җиткереп, авырсынмыйча эшли. Анарга сокланмаган кеше дә юк. Без балалары да әниебездән бары тик үрнәк алабыз, яратабыз, хөрмәт итәбез. Аллаһ Тәгалә саулыгын, озын гомерен бирсен иде. Бала оныкларын да һәр вакыт ачык йөз, тәмле ашлары белән каршы алып узата. Ул ярдәмчел, төпле киңәшләре өчен аларга мең рәхмәтебезне әйтәбез. Бик яратабыз әниебез, безнең кадерлебез, рәхмәтебез сиңа әйтеп бетергесез. Сиңа саулык, озын гомер, шатлык, иман байлыгы телибез. Әниебезнең туган көне ап-пак чәчкәләр ата, сиңа диеп бүләк итеп хуш исләрен тарата. Без дә эзләдек теләкләр сиңа дип иң изгесен. Чәчәк бәйләмнәре алдык сайлап иң күрклесен. Бәхетле бул, кайгы күрми, яшә дә яшә әле. Безгә диеп, оныкларга тик шатлык өләшә әле. Алтын йөрәкле, киң күңелле апабызга юбилее уңаеннан без саулык, исәнлек, бетмәс төкәнмәс позитив энергия, рухи ныклык, иҗади көч һәм бар теләк максатларның чынга ашуын телибез. Шундый ук үз Рузиләбез булып гомерлеккә калсаң иде. Яраткан апабызның юбилеена килдек. Рузиләне бәйрәм белән тәбриклик әле дидек. Рузилә апа, тәбрик итәбез. Котлы булсын бәйрәмең. Кабул итүче бүләк итеп шушы шигырь бәйләмен. Балаларыгыз һәр вакыт сөендереп торсыннар. Оныклар да үсеп җитеп матур гаилә корсыннар. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Парлы канатларыгыздан Ходаем кайырмасын. Ир хатынга, хатын иргә терәк булырга кирәк. Иң яхшы теләкләр белән тибәдер безнең йөрәк. Шушы туганлык җипләре өзелмәсен гомергә. Без бит туганнар әле дип яшик гел бергә. Хөрмәтле Рузилә Мусовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый.
Yüzümdeki tileklerini güllerge urup giren, gülge kumep bugün seni kadırlmeyinin diyen. Tuğan könün veren kutlim jırlar yazan bulekke. Sen güzelin güzelkeyim matur bugün bilgerekte. Bakıtlı bul kaygı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlığa yoğalma. Bakıtlı bul kaygı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlığa yoğalma. Qarama ağın sularga yaşligini kızganıp, Uttırma tuğan könümde yaşlarine şılanıp. İstin jiller nazlap seni, baş istinler kayınlar. Sayrar kuşları kayın sayın, sinde yıla sayraklar. Bakıtlı bul kaygı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlığa yoğalma. Bakıtlı bul kaygı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlığa yoğalma. Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek ağarma. Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. Gelir bəxit bik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazitten bulak gitken, en zor bulak şu bulur. Bəxitli bul